Dostlar, hayırlı irte. Saat irtengi 5, Emin Qorag'izning qirda bosib turam. Әлеге матур кымбагыш басуы Лайыш районында урнашкан. Әмма без бүген Татарстанның иң ерак районнарының берсенә барырга дип, кунакка дип юлга чыктык. Кая барабыз дип уйлыйсыз? Бу юлы безнең Әйдә киттек проектының чираттагы чыгарылышы Азнакай районы турында булачак. Лайыш Азнакайга барасың икән. Biz Aznakay rayonunda hazır kitap Aqto'bega birinchi bo'lib, onlar indi bizning plan bo'yicha big насыщенный программа, насыщенный татарчанчик план. Bilmeyim, unuttum. Офертиңиз, пожалуйста. Сәгать иртәнге 4-тә торган кешене. Директором детской школы искусств является Исяк Салах. Вот именно по его идее в октябре началось производство октябрьской игрушки нашего бренда, да? И именно ее идеей была создать музей народного художественных промыслов России. Она везде тоже сама принимает участие во всех конкурсах. Благое дело делает в том, что вот эту народную игрушку готовят люди с ограниченными возможностями. Она им дает такую возможность. Они с удовольствием посещают, изготавливают, получают удовольствие и, конечно же, материально еще и поощряют. Это дочь Исяк Рафаэловны, потому что она сама путешественница, в отпуске то Байкал покоряет, то Кавказ на данный момент покоряет. Так, Назарина, пожалуйста, давайте мы начнем. Вы находитесь в нашем музее. В первом нашем самом главном кабинете у нас представлены работы наших детей, которые обучаются в нашей художественной школе. Это одни из лучших работ, которые участвуют в конкурсах, являются победителями и призерами. Ну, я думаю, что вы можете сейчас пройтись, ознакомиться и посмотреть. Вначале, вообще, перед тем, как набирать такую большую композицию, нужно сделать небольшой эскиз, собирается небольшой эскиз, совсем маленьких размеров. Бывает 2-3 варианта делают, ну и потом сразу начинают большую набирать. Соответственно, вначале делают каркас из проволоки и потом постепенно набирают. А это из чего? Это скульптурный пластилин. Здесь создается, так сказать, основа нашего производства. Это наши сувениры. Так, пожалуйста. Все, вот эту часть, да, разработки наших именно форм, это такая тайна за 7 печатями, будем говорить. Хорошо. Конечно, вначале создается сама статуэтка. Набирается раньше. Исяк Рафаэловна набирала ее в пластилиновом варианте, потом делала кожу, перезаливала в гипсовый вариант, дорабатывала и уже основно делала кожу, получается. Сейчас Исяк Рафаэловна уже действительно мастерство высшего, будем так говорить, уровня, она сразу делает статуэтку из гипса. Сразу начинает ее набирать В принципе, создание одного именно варианта работы занимает, от месяца до полугода. Менә күрәсез, безнең монда мастер-класс бара. Без фигура ясау процессында катнаша алмадык. Ник дип уйлыйсыз? Чөнки ул сер. Ничек ясыйлар, нинди фигуралар кулланалар,
Менә буларга ничек шундый форма бирәләр. Аларның бөтенесе дә берсендә әйтергә ярамый, күрсәтергә дә, сөйләргә дә ярамый. Юк, рәхмәт. Рәхмәт. Ну, мин мондый моторны ясый алмыйчакмын инде. Ясый алмыйчакмын инде, но менә ак төскә буй. Ак төскә давай кеше буя. Теперь давайте мы с вами сделаем телесный цвет. Это вот сюда. Да. Лицо. Лицо, видите, вот у нас здесь. Вот, Это, видите? это Да, да, мойте прям кисточки. Мойте. Да, сначала обводим контур, а потом уже внутри. И так будет гораздо легче. Ничего страшного, давайте я вам помогу. Вы же впервые с этим сталкивались. Вы не знаете, что и как делать. Вы просто ее не увидели, когда ее надо убирать сразу, видите? Dostlar, күрексәле, 1 сәгать вакыт сизелмидә узып китте. Шул вакыт эчендә без нинди матур уенчык ясадык. Актүбә уенчыгы бу хәзер китәчәк Бауман урамына. Без аны да сатуга куячакбыз. Берәр сувенир лавкасына, һәм аны берәр Билл Клинтон сыман берәр бик зур кеше килеп сатып алып, үзенә алып китеп, безгә монда язып булмый. Ай, хыялый, ай, хыялый. Әйе, баны син ясадың дисең бу менә. Бу безнең эшләр бу менә. Вакыт юк просто дуслар. Зарак ясар якта бит менә. Булмады. Әйтмәсләреннән бик күпме тәмләпләр сөйләде. Син сибәрсен, ясыз бишсәң. Спасибо большое, до свидания. Сау Классно так. Ой, шундый рәхәт әйме, тынычлык, шундый күңелдә малай. Әйдә, монда тынычланып ятмыйбыз. Атларда шабырга барабыз. Кайда барабыз? Тегендә. Otlar maktabining direktori Domir Gamirovich Hasanov bizning necha yillar legendarniy direktori o'zida qonaqlar kelganda kelib kelamiz bunda. Давайте Domir Gamirovich sizga. Менәм дә Ремзияны алып килдем атлар күрсәтергә. Атлар күргән юктыр инде шәһәр балам. Самое главное, вот это, завтрак 2 кружки, обед 2 кружки, ужин 3 кружки. Кружки, это что это они? Что это может быть? Догадайтесь. Это вода. Овес. И смотрите, вот у каждого разные. У нас здесь как? Кто как кушает, так и ест. Если ты плохо работаешь, а то вода. Вода нет, вода у них там автопоилки стоят. Сейчас я вам новый манеж покажу. А этому побольше, потому что наград-то нету. Чтоб наград больше было, Пошли. давай ходи. Иди сюда, иди сюда. Руки мыли? Больше нет. Это Кадыр. Ага. Это генеральному директору на юбилей Татнефти подарили. Туркменстану привезли татинскую жеребца. Он около 5-6 лимонов стоит. 5-6 лимонов. Стоит. А, руки давай не будем потом неделю. После тебя. Яра, не трогаем! Пошли. Пошлите. Не Бурмали. ругайся, пошли. Теге якка бурмали. Да. Вот смотрите, вот смотрите. Вот у него хвост, смотрите, вот хвост игривый белый, а сам А вот вы сказали, получается, если лошади белыми не бывают, да? ну это как вы понимаете, природой. Это аномалия. Не должно быть. Ну смотри. А есть же вот там в фильмах Послушайте показывают меня. красиво. Вот белую лошадь, Ага. мясо, конечно, никудышное. Ни один продавец мяса, если узнает, что это белая лошадь, не купит мясо. Не есть невозможно. Это аномалия. Я вам объясняю. А вы все спорите, понимаете? А что вот в фильмах же показывают там белые лошади, красивые, Ну, красиво. мотор. Просто я ничего не говорю красиво. Просто в природе она как бы. А,
Сразу фотографируются. Наталья нельзя. А тут зимой красиво. Dostlar, mine biz sizin bilen yanılığına Ot Sport'ta mektebi kuradık. Ot Sport'ta mektebi, Ot Sport'ta klubu bile butamızda bize ettiler. Biri de balalarga şıgıllanıp puşkulay, balalarını da kelip otlarını üzeri koruylar, yürürge öğrenirler. Şulayıqmında mümkünlüğü şekillengen balalar için maxsus ipoterapiya degan maxsus shunday xizmat ko'rsatiladi. Bunda Moskvlarda o'qib qaytgan ikki tabib mümkünlüğü cheklangan bolalarni otlar yordamida davolaylar. Ham bunda bugungi kunda 18 bola shug'ullanadi. Shunday bolalar tag'in muhim bir mana bunda ko'rasizmi qon. Bu qon maxsus qon. Mana bunda bitimizde otlar sho'g'alar, o'sha otlar sho'g'ishgan vaqtda bunda tuzan ko'tarilmaydi. Ник уйлайсыз? Чөнки менә монда махсус ком һәм аның астында ниндидер нәрсәле су, ниндидер су кергечләр димме, мин яңа битмәм, конечно. Ванная, представляете меня, 60 метров в длину, 20 метров в ширину и глубина 35 сантиметров. Ага. На глубине где-то 10-14 сантиметров постоянно держится вода. Там трубы специально. А мы, видите, никакой пыли нет на бортах. Да, классно все. Монда килгән кешеләрнең борыннарына ком тулмый, әйберләре пешерелмый. Шуңа күрә монда ярышлар вакытында тулы заллар була дип сөйләделәр инде менә безгә. Һәм тагын бер әйбер әйттем инде теләге булган, монда теләге булган гаиләләр дә килеп шөгыльләнә алалар. Тик аларга инде әлбәттә акча түләргә туры киләчәк, әмма кыйбат түгел. Шулай да инде менә безнең әйтүләр, йөрүчеләр күп түгел диләр, килүчеләр күп түгел диләр, әмма миңа ул сәерсен, чөнки мәсәлән мин үзем шундый комплекс булган җирдә, шундый мәктәп булган җирдә яшәсәм, әлбәттә килеп монда шөгыльләнер идем. Кызганыч, без бүген атта йөри алмадык. Яңгыр ява төште, атларны да юа торган вакытка электек, әмма башка вакыт булса, әлбәттә мин йөреп караган булыр идем. Дуслар, без соңга калабыз. Бу кая җитешмибез. Чөнки безнең монда шундый прям бик бой программа. Ишеттегезме? Насыщенный сүзне тотачасын белдем. Хәзер без китәбез Ознакайга. Ознакайга безне көтә, шулай бик бай программа. Әйдәгез, киттек. Ауылларда бар, uyushmalarda бар, biz ularga har vaqt uchrashamiz, сөйләшәбез, аларның киңәшләрен тыңлыйбыз, аларның проектларын продвигаем. Поэтому бик зур рәхмәт үзебезнең яшьләребезгә, без алар белән горурланабыз, аларга бик зур рәхмәтле. Чөнки киләчәк безнең яшьләребез кулында. Креатив, талантлы яшьләр бик күп алар. Безнең районыбызда да, Татарстаныбызда да, шуңа күрә аларга һәр вакыт ярдәм итәргә кирәк, аларны ишетергә кирәк, аларны тыңларга кирәк. Һәм бергә алар белән тагын да матур итеп яшәргә, Алла берсә, матур итеп эшләргә язсын, аларга һәм безгә барыбызга да уңышлар, яшьләребезгә һәр вакыт юл бирергә кирәк. Кой бассейнга барабыз, менә әйтмәм дә безнең бассейн без менә башта физкульт разминка, аннан соң бассейн менә. Озон пешком надо ходить. Бу Ознакай пляжы получается. Менә моннан да үтеп була икән дә бит менә тизрәк булырга кирәк безгә, потому что кешеләр җитмәскә мох безнең анда күп кеше. Менә Казанда инде син өйрәнгәнсең дә, без анда әйбергә өйрәнмәгән. Но менә анда гел кеше күп ужас белән гел. Тавыш анда менә постоянно күрерсең әле. Dostlar, гадәти көннәрдә әлбәттә биредә кеше күп. Чөнки бу Ознакайның иң уникаль урыны. Бу ачык һавадагы бассейн. Мин иң зур теләгем Ознакайга килгәндә шушы бассейнга килеп, шушы суга сикерү иде. Күрегез әле ул нинди матур, үзе шундый зур. Тик кызганыч, хыялларым чынга ашмады. Чөнки үзегез беләсез, быел һава торышы безне җылы көннәр белән бер дә сөендерми. Әле яңгыр
Әлі қор дегендей. Мәселен, бүгін 16 градус жылы. Һәм инде әлі яңгыр ява, әлі кояш чыга. Менә сәлем безнең Казанда андый бер вообще юк. Менә Азнакайда әле яңгыр, әле кояш. Яңа гына яңгыр яуган ие. Хәзер кояш матур итеп чыкты. Кояшланды, матур көн башланды дип кенә уйлап куясың, тагын яңгыр ява башлый. Менә ул Азнакайның нидер уникаль әйбер сакчысы. Безнең Казанда андый нәрсә юк. Яуса ява, кояшлы булса гел кояшлы гына. Шулай инде Рәмзия. Ни, Казанга җитеп булмас инде. Әйдә, хәзер Чатыртауга менәбез, аэропланда очабыз, яме? Әйдә. Әй. Шыртам мин сине хәзер. Порывистый, сильный. Такую погоду, наверное, даже дельталеты не летают. Дельтапланы, вернее. Вот так как-то. Менің бәләкәйден ұшарға дәл тілек бар, мечта бар шунда ұшарға үйренер. Но никак былдырып болмады олай біріне, летныйға барып болмады, ауыл малайы өскен, дүние көрмеген дегенде. И менің бұл тағын ұшарға тілеу. Тағын қобырып кетті, когда мен мұнда ауыл қожалығын системасында эшләгәндә, жетекші болып. Колхозда. Келділер теге дельталетлар, ауыл сибәре. Шуларға, сиптер, шуларға отырып ұшты мен бұлардың қырына. Мен айтам, тағын теге дәрт қабынып кетті, ұшарға тілеген. Түштім де жігітлер айтам, ұшу жігітлері, мен де үрі теге жау, шоскилер дейді. Олар кейін кеңеш берділер, дельталет ол бек қиып, үйренуі бек сложно, давай сен лучше параплан біле шүғырлана башлады. Бұл октябрь инде. Айы, әлі қоралар еумаған. Құры күн желдерек. Ел күніміз субботымы мен мұңа шолтыратам. Әйді, метам шығабыз мы занятияға үретерге, тағын бәлшіз. Жоқ, мен шығал, мен бар, бәтайда мен өзім кеттім. Бұл айтым, яра иплеп кіна соқыл, тау янында тұрмап, басуда ғана шылай. Яра мен бір басуға шықтым мен. Парапланына құрып бүгден, жел күшлі сайынды, шоқты. Аны күнде шұғылданырға не рекомендует. Мен әлі білмеймін. Молодой, зеленый. Шығардым, басуға жайып қойдым крылоны. Міне шу подвески как раз. Шуна бір яғын крылоны стропаларын бір яғын тоқтым. Екіншісін тоғырағына ваташайын. Жел келіп шықты. Мені как сүрәп алып кетті. Жел бойлап дөмбірдім. Басу бойлап сүрәліп барам. И ағашларға кетіріп іліп қойды. Бұл мен желе сүрәліп бардым. Үшіп түгіл. Потому что мен крыло тоғылмаған. Бір яғына тоғылған. Еліп қойды крыло ағашлар башында. Все нишләргә, минем машинада как раз балта бар, пешка бар, ике ағашына отырдым да, олар жуан түгел. Шулай айтып стропа крылоны алдым. Вот, шундай историялар болды. Екінші 10 ел теге құрылық ел. Мен шунда анасын дәлші үйрендім. Көпшілік өзім үйрендім. Оның шалтыратам, мен айда шыға ол үйретерге, айда жоқ. Көпшілік үйрем, мен өзім үйрендім. Шул 2010 ел, мен енді жай бойы в царапинах, в ссадинах и ушибах. Почему? Потому что без инструктора учился. Ну, шуннан анасын үші башладым, енді шоқты күшіл, нормальный, әйбәткені үші башладым. Үрендім, динамический восходящий потокларды да, ана мен бұл мотор спортны көрсетуге керек бүтенлерге де. Нешеп өзімген ашып берейін. Шундарсын. Анда шунда спонсорлар тауып, тағын өзімнің оқшалар болып, крылолар алдым, тағын бәлі ешлер үшіра тұрған бәлекей. Шесім тұранды крылолар, не бұл зор крыло? Yoğması 120 bin lira. Biz krilo подвескасы тағын 40 мың. Мына 150 мың ақша керек. Ну, ол пока мен бушниларын алдым. Ана теген алдым мен балалар біле заниматься етерге. И шу 11-ші жылда мен балалар біле иплеп кена іші башағым. Шунан бері балаларын өретем мен шарап. Шуның белән безнең бүгенге сәяхәтебез тәмам. Дөресен генә әйткәндә, Азнакай мине чын-чынлап гаҗәпләндерде. Искиткеч район менә. Монда карарлык әйбер, яшүсмерләр, яшьләр, гомумән халык өчен
шул хәтле күп мөмкинлекләр шаккаткыч. Менә дөресен әйтәм. Миңа бик ошады. Һәм беләсезме, мин нәрсә әйтәсе килә. Минем опам монда Ознакайда яши. Һәм мин бәләкәй чагымнан bütün җәйге ялларымның күбесен Ознакайда уздырайм. Ләкин бу достопримечательностьлар, мондый матурлыкны мин күргәнем булмады. Чатыр тауга да бер тапкыр менгәнем юк, ышанасызмы? Һәм миңа оят. Шуңа күрә килегез, карагыз, күрегез, бигрәк тә Ознакай районында яшәүчеләр өчен әйтәм. Сездәге мөмкинлекләр хикмәт күп. Озак сөйләп тормыйм, дуслар. Сау булыгыз. Пока-пока.